Хатын-кыз. Татар жыры сәхнәсендә 15-нче алтын барсын алучы җырчы Хәния Фәрхи Бектахирова. Каршабыз! Бәйрәм белән хөрмәтле, кадерле яраткан изге милләттәшләребез. Туган якларыбызны сагынудан башкарабыз бу җырыбызны, популяр җырыбызны, дуслар. Бергәләп. Jigitlarni alqışlar, kızlar. Hem köyü bilen gina tügül aranjurovkası bilen halkka kirtip kaldırgan muzikantımız Ferit Minglibayev siňa da beyram bilen dostum. Ellerimiz yakıların bizi, ellerimiz yakıların bizi. Sırrımını şişemeli